Исәнмесез, дусларым, татарстан, исәнмесез. Менә диңгез буйларында катерда йөрибез. Катер дельфиннарына күрдегезме? Айрат абыйда кунакта Евпаторияда адресын әйтеп куям. Евпатория, Заозерный, юбилейный 35. Айрат абыйга бик зур рәхмәт. Әле мешагына кирип чыктык менә ни. Әйе, менә. Теге нидә Гүлчәттә дә булган. Евпаторияда Айрат абыйда гына мыша барды. Рәхмәт, беренче күрү, әйе. Урал агач белән салынган яхшы хипсиз. 4нче көн инде кунакта Айрат. Беренче кирдек, беренче. Беренче кирдек, әйе, 4нче көн. Менә алмалар, грушалар бөтен нәрсә Гүлчәттә яна йөри. Безне менә чырып торамда Флюсапа. Хозяйка, әйе, хуҗабикә. Шундый кунакчыл. Әйе. Рәхмәт. Не, заслуженный учительница Татарстана. Башкирия. Салават шикелле. О, бу Салават Айдаргалиев. Аның туганнары ул, кстати. Рәхмәт. Шулай очрашырга, шулай аралашырга язсын. Килегез, көтәбез.